Парлы ялгыз булу ялгызлыктан яман. Аның тормыш девизы күпләр өчен гыйбрәтле. Бер үзе ике улын аякка бастырган хатын кыз ул. Яшьлегендә шофер булырга хыялланган кичкенә генә кызчык. Әйе, малай көткәннәр шул. Әлбәттә, инде җавапсыз мәхәббәткә дучар булуы да күңелендә җырларга илһам тудырган. Ләкин кулына гармун алу барысында үзгәрткән. Шуннан инде ул менә дигән матур җырлар иҗат итә башлый һәм әлеге иҗат дулкынында кайнаучы матур моңлы кунагыбыз бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә дә кунакта. Серләрен ачар микән? Хәзер беләбез, тикшереп карыйбыз. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бездә бүген кунакта популяр җырлар авторы, автор башкаручы, композитор, шагыйрә, Чаллыдан килгән кунагыбыз, мөхтәрәм кунагыбыз Флюра ханым Талипова. Хәерле көн, кадерле кунагыбыз. Исәнмесез, хәерле көн, Ильяс, хәерле көн. Майдан телевидениесен караучы тамашачыларыбыз. Сезне ачыктан-ачык әңгәмәбездә сәламләүегезгә чиксез шатбыз, Флюра ханым. Башта әйтеп куйым. Язмышыгыз белән танышып утырганда балачак елларында иң беренче булып шундый бер факт күзгә ташлана. Малай көткәннәр сезнең урынга. Малай көткәннәр, бәлки шуңададыр балачак хыялыгыз гаҗәп гади хыял, ләкин кыз өчен түгел, шофер булу. Кайдан килде шундый нәни матур кызчыкка шофер булу, малайлар хыялы? Сөйләп китегез әле. Мин әлдә көләм. Көлдерлек тә шул. Шуннан да менә мине әти белән әнинең 3нче кызы булам. Беренче апабыз кыз булган, икенче шулай кыз булган, 3нчесе инде мен бик каты әти инде, әти дә бигрәк инде малай көткәннәр. Әлбәттә инде. Ул бит инде шулай салынадыр инде, геннарга салынып каладыр инде ул, каладыр. Шуннан соң кыз туган бит инде. Ни хәл итәсең? Тугач та мен теге үземне белгәннән кызлар шикелле булмадым мен. Малайлар шикелле гел машина белән уйнап, төрле малайлар уйный торган уеннар уйнап шулай үстем мен. Малайша кыз була инде, вәйме, малайша кыз. Малайша кыз әйе. Минем һәр вакыт эшләүдә теге урамда күбрәк, урамда печән чабу, утан яру, шуның эшләр мине һәр вакытта кызыксындыра иде. Минем әле шундый тарихта ишеткәнем бар. Малай көткәндә кыз тугач атасының балалар тудыр йортына да барып аласы килмәгән, ләкин барып алырга мәҗбүр генә булган дип. Сездә лайык булдымы? Мин аны әйтә алмыйм. Минем әтием минем 1 яшьтә мәрхүм. Урыннары рәхмәттә булсын. Аның теге нәрсә уйлаган, нәрсә әйткән, мин инде миңа аны килеп җитмәде ул андай сүзләр, шуңа күрә ни хәл итәсең? Малай булып тумаганмы инде, кыз. Шофер булып булдымы соң? Флюраганы. Шуннан да бит балачактан мин кем булам дигәнгә шофер булам. Шуннан да менә машина йөртәсе килә торган иде минем. Рәхәтләнеп теге машина йөртеп, менә шулай уйнаганда ла теге рульгә шатылган бер түгәрәк шушындай фигураны тотып алып, менә шайтып гел урамда гел уйнап йөри торган идем мин. Шуннан пычраклар булса, элек була торган иде бит шундай нәрсә дип әйтәләр әле, шундай тәгәрмәш. Кетер уйна диләр инде. Йөртә торган тәгәрмәшләр була торган иде. Ул кайдан килеп чыккандыр, ул бездә булгандыр инде ул. Шушыны табып алып, шушыны йөртеп, пычраклардан йөртеп уйната торган идем мин. Бу бит кыз бала, карагыз әле бер генә, курчак тотып торган кыз бала. Анасын мин хәтерләм, минем курчагым да булмай торган иде. Малайларда сезнең кулдан күп зыян күргәндер, сизеп торам. Беләсеңме, укыган вакытта, шуннан да теге мәктәптә укыганда, малайларны җилтәртеп кенә ата торган идем мин. Теге футбол уйнарга ярата идем, баскетбол уйнарга ярата идем. Шуннан соң малайлардан шәбрәк йөгерә идем мин теге. Мин әгәр дә алардан арттарак калсам, илкелләрне тотып алам да, монда әйтеп тартып алам да, алар артта калырга тиеш. Шундый малайлар характеры белән шуннан да үстем. Әмма ләкин мин алай дисәң дә барыбер теге оялшан идем үзем, тыйнак идем. Әмма ләкин малай характеры менә монда күңелдә бар иде. Яшьлек елларыгызга барабыз. Анда бит сезнең җавапсыз мәхәббәт булган икән. Җавапсыз мәхәббәт, еллар үткәч, әлеге мәхәббәт уклары кире якка караган. Ләкин инде ул сезгә кирәк булмаган. Бу вакытта күңелегездә нинди хисләр йөрмәсе уйнады? Хей, нинди язмыш дидегезме? Әллә күңелдә шулай да бер төрле әрнү калдымы?
Шуннан да Ильяс ул һәрбер кешенең тормышында мәхәббәте була, ярату хисе була. Ул булырга тиеш һәрбер кешедә. Балачактан инде ул мин хәттә бик теге ни булганмындыр инде, гашык булучан булганмындыр бәлки мин. Әмма ләкин мин ныклап гашык булдым инде теге студент вакытта, укыган вакытта инде. Шуннан да теге була бит инде. Белмим. Ничек дип аңлатырга да андый мәхәббәтне гашык булдым. Шуннан да бүтән кешегә күңелем минем ятмый иде. Шуннан да мин аны яраттым. Һәм ул күңелемдә минем барыбер калды. И башка кешегә минем артык күңелем дә ятмагандыр аннан соң дип уйлыйм инде. Ә бит инде ул мине күрмәде бит. Мин аны гашык булсам да, теләсәм дә мин аны, ул бит мине күрмәде. Хатта мин аның шулай мине күрмәвенә шушындай гомер үтү белән җыр язылды. Әнгамат Наваев сүзенә «Горур кыз хаты» дигән җыр яздым. Үземнең ниндидер хисләремне аңлатасым килгәндер инде. Менә шушындай җавапсыз мәхәббәткә ниндидер үземнең хисләремне аңлатып шушы җырны җыр белән чыгарасым килгәндер инде. Һәм инде яздым. Гомер үтә тора, аннан соң үзем сәнгать өлкәсенә кереп кителде бит инде, җырлар языла башлады. Аннан соң концертлар белән йөри башланылды бит инде. Аннан соң шундай очрак туды аның районына концерт белән барырга. Һәм инде мин бу концертны, бу гастрольләремдә инде аның белән ничектер очрашырга, яңадан күрешергә туры килде. Бу шул мәхәббәт белән, тәүге мәхәббәт белән. Менә язмыш дигән. Әйе. Һәм ул 14 ел үткән иде инде. 14 елдан соң 14 ел. Мин аны күрдем, ул ялгыз, 14 ел ялгыз булган. Мин дә ялгыз инде ул вакытта. Кабаттан менә бу мәхәббәт хисе яңадан уянмады, нишләптер. Ул вакыттагы, яшьлек вакытындагы мәхәббәт ул шунда калган. Сүнгәнме инде ул? Сүнгән микән? Менә ничек аңлатырга белмим, сүнгән. Кире кабына алмадымы? Очраштыгызмы сез ул көндә? Очраштык. Әмма ләкин кабаттан мин әйтмәс идем, бәлки ул гашык булгандыр ул вакытта. Мин аңа гашык була алмадым, яңадан кабаттан күрешкәч. Менә шундый була икән ул. Күңелегездә нинди хисләр бураны булды бу вакытта? Нишләп шулай килеп чыкты соң? Менә нишләп элек шулай булмады микән? Кирәк вакытта булмадың, хәзер син бар. Менә җавапсыз мәхәббәт шулай була икән ул. Барда менә шулай килеп чыга. Ә бит инде барыбер тормышта теге тормышка чыгарга кирәк, кем беләндер дөнья корырга, тормышка чыгарга кирәк, бала үстәргә кирәк, ана буларак, хатын-кыз буларак тормышны дәвам итә. Шуңа күрә дә кияүгә чыгарылды инде. Һәм сез ике улыгызны бер үзегез аякка бастыргансыз. Парлы ялгыз булуга караганда, ялгыз яшәү меңелеш артык дигән сүзегез дә бар әле сезнең. Бу вакытта бит инде әлбәттә ике балаңны дөресен генә әйткәндә бер үзең генә үстергәндәдер, үзеңә ышаныч та кирәк. Менә шушы ышанычны яулап алырга сезгә нәрсә ярдәм итте катлаулы тормыш чорында? Беләсеңме, Ильяс, нәрсә ярдәм итте дип, мин бик үҗәт кеше идем. Шуннан да теге менә без чыгып киткәндә мин бит тормыш мине шулай башланып китте. Укып бетергәч, авылга кайтып, авылда эшли башладым бит инде. Аннан соң мин бер кайчан да үземнән тынычлык таба алмыйм. Кайдадыр йөрәк ашкына, кайдадыр талпына, нидер кирәк, нидер җитми, һәр вакыт эзләнәмен, нәрсәдер миңа эшләргә кирәк, һәр вакыт шундый не белән эзләнү белән яшәдем. Һәм инде кияүгә чыккач та мин шундый нигә килдем, уйга килдем. Чыгып китәс килде минем авылдан, авыл тормышынан ташлап. Былай карасаң, мин авылда үскән кыз бала, бүтән эшне беләм, бүтән эш таныш миңа. Әмма ләкин авылда каласым килмәде, ни өчендер читкә кайдадыр талпындым. Бигрәк кискен бурылыш бит, ничек куркмадыгыз? Аннан соң ни өчен читкә киткәнемдә соңнан уйлап шундый үземә нәтиҗә ясыйм. Минем бит әби бабаларым монда Татарстанга килүем әби бабаларыма килеп бәйләнгәндер дип уйлыйм. Чөнки минем Татарстаннан. Әби бабаларым минем әнием ягыннан Татарстанның Саба районында туып үскән кешеләр булганнар. Һәм әни инде безнең теге туын әбиләр Татарстаннан килгәннәр, әни туган Башкортстанда бит инде. Әмма ләкин ул бик сөйләп бармады алай безнең каян килеп чыгуыбызның турында, чөнки әби бабалар бик яшьле үлгәннәр бит инде. Аннан соң әни шулай әйтеп куя иде, без Казан татарларыбыз дип. Казан. Әни инде үзе башкортча сөйләшә улаймы. Без Казан татарларыбыз дип үзе һаман да күңелендә бар, әмма теге кычкырып әйтәсе килмәй. Ул вакытта ничектер алар яшергәннәрдер. Башкортстанда туганбыз, Башкортстан җирендә яшибез. Без башкортча сөйләшергә тиеш. Без башкортлар дип менә шулай итеп яшәде инде ул. Әмма ләкин минем каннарымда менә шушы әбиләрдән килгән теге тарту көчәйме. Шушы Татарстанга алып китте. Шунда күтәрелеп чыгып
киттем мен анайдан, ауылдан. Анда менің түп себепшісі мен болдым. Менің шығып кетесім келді. Бір бала бар бетінде қолда, иптешім, анасын айтым шығып кетейік әлі біз. Менің шығып кетесі келді. Шосындай тәуекел болғанмындыр деп ойлаймын. Тәуекеллік бар еді ол. Мен шығып кетсем, өзімде нендедір нәрсе ізлеп табырмын кебек. Қойдадыр өзімді табырмын һәм мені кетерді Татарстанға. Һәм тағыла бір нәрсе, ол вақытта біз 90-шы жылдар еді. Татарстанда милли хәрәкәтләрнең көчле вакыты иде. Без инде ул вакытта авылда Азатлык радиостанциясын тыңлайбыз. Андагы ничек барган милли хәрәкәтләрнең ни хәтле көчле дулкын булып теге Татарстанда шул хәтле гөрләп торганын ишетәбез, күрәбез, тыңлайбыз. Һәм шушы дулкын безне дә алып чыгып киткәндер дип уйлыйм. Төянеп, авылдан күтәрелеп чыгып киттек. Бер нинди теге туганнарны ла белмәйбез без монда, беркемне белмәйбез. Әмма ләкин без күтәрелеп чыгып киттек менә шулай. Әле сез әйтәсез, мине ират эше сагындыра, ират аңы миндә дип. Бу бит иратның уй фикерләве бик күп хатын-кызга бирелми. Бизнеста бик ярдәм итә бу әлбәттә, сезгә эшегездә ярдәм итә. Ә менә өйгә кайткач, аш бүлмәсендә кабаттан хатын-кыз асылына кайта аласызмы? Җиңелме ул ираттан кире хатын-кызга кайту? Уй фикерләр буенча дигәйди. Бик җиңел булмаса да кайтасың инде. Син бит беренче планда барбыр әни, 2 бала көтеп утыра, ашарга пешерергә кирәк. Ничек кенә булса, теләйсеңме, теләмисеңме, син барбыр кухняга чыгарга тиеш, пешерергә тиеш, әзерләргә тиеш. Бик теге әйтмим, мин бәлки шактан ук мин гел генә әйтәм бит, урамда гел урам эшләрен, малай эшләрен эшләп үстем. Анасын ашауны күбрәк 2 апа бар инде, мин 2 апа пешерә иде. Бик теге яратып ашарга әзерләргә дип әйтә алмыйм. Ну, соңыннан өйрәнергә туры килде, нишлисең инде? Барны да өйрәтә дөнья. Ашкыну теләк булмады. Әйе. Сез улларыгыз белән дуслармы? Күбрәк әнигә караганда аларга сез барбер дә иптәшме? Ничек аңларга? Малайлар белән дус әлбәттә. Алар беләсеңме, мин бер үзем калдым бит инде, бер үземә сөрергә туры килде дөньяны. Һәм инде малайларны ничек тә теге саклап, әти булып, әти урынына да, әни урынына да үзем сакларга тиеш идем бит инде. Һәм бөтен җаваплылыкны үз өстемә алып, шулай балаларны тәрбияләргә тырыштым. Ансамбльдә дә шөгыльләнгәнсез, Чаллы шәһәренә килгәч. Һәм инде нәкъ шул ансамбль белән ялгышмасам, кулыгызга гармун алып, сез иҗат дөньясына кирип китәсез. Иҗат дөньясында сезнең өчен иң кадерлесе, иң бәяли торган ул нинди музыкаль кыйммәт? Нәрсә кадерле сезнең өчен сәнгать дөньясында? Җыр әлбәттә. Җыр. Һәрбер кешене ул һәрбер бала тугач та җырга талпына бит, сәнгатькә талпына, шулай бит. Яшерен батырым түгел, мин дә шулай. Үземнең тормышымда әйтәм бит инде, эзләнеп, ниндидер яңалык, үземә ниндидер дөньяны ашырга чыгып киттем бит инде мин. Әмма әнием һәр вакыт каршы иде. Менә бу җыр өлкәсендә артистларга карата аның тискәре караш. Кем иттереп күрергә теләде әниегез? Сер булмаса. Әнием инде мине укытучы булып кына күрә иде. Укытучы, мәктәптә. Гади укытучы. Менә укып кайттым инде, мин педагогия институтын тәмамлап кайттым. Әмма ләкин минем призвание түгел, минем халәтемә туры килмәй. Мин анда эшли алмадым. Сезнең язмышыгыз түгел, шулай. Минең язмышым түгел. Миңа икенче нәрсә, башка нәрсә кирәк иде миңа. Һәм инде студент вакытта да инде мин беренче тапкыр гармунны кулыма алдым студент вакытта. Әнидән бәлки чакта сорый торган идем. Әни гармун кирәк, гармун уйныйсы килә дип. Ул вакытта әнинең мөмкинчелекләре юк иде. Ул вакытта акча җитмәгән. Әни ялгызы үстерә бит инде безне, шуңа күрә алып бирә алмады. Әмма ләкин мин студент вакытта инде чыгып киткәч тә, кайда нинди гармун кулыма эләгән, шуны тотып карап, уйнап өйрәндем үзлегемнән. Менә бу тотып өйрәнеп киттем менә шулай. Үзем дә шаккатам. Һәм инде ул миңа каян килгән икән дип дисәм, минем әтием уйнаган булган икән. Ул геннардан бирелә торгандыр. Әтием минем бик яхшы уйнаган, яшь вакытларында клубларда, яшьләрдә уйнатып, үземчә җырлар язырга башладым. Чөнки үземнең җырым булмыйча мин сәхнәгә дә чыгарга тиеш түгел идем. Әлбәттә. Гармунчы кызы гармунчы кыз булып куйган дип чыгарды. Әйе. Шулай дип гармунды алып башта өйрәндем, көйләр өйрәнә идем, төрле нинди көйләр бар, барысында уйный торган тырышып һәрберсен. Һәм инде кешеләрнең репертуарларын, җырларны, бик күп җырларны белә идем ул вакытта. Хәзер генә бик онытып беттем инде. Элек бик күп җырларны өйрәнеп, шулай җырлап утыра торган. Әмма ләкин сәхнәгә чыгу өчен миңа үз җырым кирәк иде. Шушы нуктада туктап, без дә җырлый рекламага да туктап алыйк әле мәйдан каналында. Әйдәгез, Гөлнар ханым, тәмле шәйләребездән авыз идек.
Тапшырубызны икенче өлешендә башлап җибәрәбез. Исегезгә төшерәм, бездә бүген популяр җырлар авторы, автор башкаручы, шагыйрә, композитор, Ярчаллыдан килгән кунагыбыз Флюра ханым Талипова. Без инде иҗат турында сөйләшә башладык, Флюра ханым. Сезнең җырларыгызны тыңлаганда, беләсезме, тавышыгызда бер төрле ничек әйтергә, тетрәнү бар сыман. Нинди тетрәнүдер ул белмим, бәлки ул әтия нигездән күчкәндер. Үзегез ничек уйлыйсыз? Минем тавышым, дөресен әйткәндә, булай түгел иде минем тавыш. Икенчерәк тавыш чыгайны минем. Улаймыни, нәрсә үзгәртте? Ниндидер бархатный тавыш инерәк. Менә мин Зәйнәп Фәрхетдиновның җырларын бик тыңладым һәм инде шундыйрак тавыш эшләдем мин үземә. Әмма ләкин вакыт үтү белән минем ничектер тавышны өздердем. Булды шундый вакыт. Тавышым өзелде, менә тавыш бетте, юкка чыкты. Көннәрдән бер көнне булды бу. Мен укыткан вакытлар иде ул мәктәптә укытып биргән вакытлар. Бик нык нитә борчылайдым, бик нык ул вакытта нервым читә торгайны мин инде. Һәм инде тавышка бирде ул минем. Бәлки минем тормышымның менә шушы бик жайлашмаган тормышым, бәлки мен шушындай не тавышның юкка чыгуына китергәндер. Бик үк теге җиңел булмады миңа тормышта. Иптәшем белән торган вакытта инде. Һәм инде минем тавыш шундый нигә әйләнде. Шундый каты бер төрле ниндидер кешеләрнең тавышына охшамаганрак бер тавышка әйләнде. Һәм инде үзем дә әйттем. Һәм инде миңа әйттеләр дә, хатта тавышым булмаячак, битәчәк дип. Шулаймы? Юк, бетмәде, Аллага шөкер. Йөреп карадым фониаторларга, ниләргә, төрлечә теге майлар белән, ниләр белән дә нишетеп карадылар. Әмма ләкин ул гына ярдәм итмәде, үземнең тырышлык белән, ничектер бәлки, белмим. Шугатлым җырлау теләге бәлки. Менә шушы тавышны яңадан килеп чыкты бит. Миңа әйткәннәр, синең тавышың бетәчәк, җырлай алмаячакмын дип. Җырладым бит. Бөтенләй икенче төрле тавышка әйләнде минем. Чынлап та бит ул һәр җырчының да, Флюра ханым, үз башкару стиле бар. Сезнең инде ул аерым билгеләнгән стиль. Һәм инде шундый тетрәндергеч бер тавышка әйләнде. Менә шул тетрәндергеч тавышка, шул стилегезгә көннән-көн нәрсә өстәп торасыз үзегездән? Җырчы бит камилләшергә тиеш диләр һәр көн. Мин шуннан да теге сәнгатьтә кемгәдер ошап җырлау ул дөрес түгел бит инде. Һәр кем шуннан да үз юлын булырга тиеш. Үз тавышын кабатланасы килми, кешегә ошасы килми минем. Һәм инде мин бәлки җырлауны профессиональ дәрәҗәдә җырлый алмыймдыр. Әмма ләкин үземнең тавышны үзем эшләдем мин. Мин хәтта укытучыларга йөреп карадым, тавышны куйдырырга, җырларга аларча өйрәнә алмадым мин. Үземчә барыбер тавышымны, гармунымны алып, шулай җырлап, үземчә тавышымны ясадым дип әйтергә була. Безгә дә бүген шул матур репертуарыгыздан бер җыр өзүгү дә башкарып китсәгезче, тамашачыларыбыз да шат булыр иде, Флюра ханым. Җир читенә китсәм, ярак булыр, дошманнардан булыр тынасы. Җир читенә китсәм, ярак булыр, дошманнардан булыр тынасы. Дип ялгыштым, һәр пучмагы үзәк, түгәрәкләй икән дөньясы. Дип ялгыштым, һәр пучмагы үзәк, түгәрәкләй икән дөньясы. Әфәрин, чынлап та түгәрәкләр шул безнең дөнья, бергәләп матур иттереп шул түгәрәк дөньяда яшигәле, шулай бит, Флюра ханым. Yolun tepi salgın bızla basıp, sünne balkın, aşığız deyip kişilerinin biklim, yüreklerin şakı. Kimge de bir kim kirek tügül, üz küşünü juysan, yaşav mümkün jirde tukuyulmayıp, eğer yırtmış bulsan. Yalan tepi salgın bızga basıp, sünne balkın, aşığız deyip kişilerinin biklim, yüreklerin
шакый, ялан тәпи салкыныбызга басып, сүнне балкый, ашыгыз дип кешеләрнең бикле, йөрәкләрен шакый. Сез бит әле бүгенге көндә ялгышмасам диндә дә шулай бит. Һәм шул ук вакытта җәмәгать эшлеклесе дә. Менә ул иҗаттан тыш тагын берничә компонентны берләштерү бик авырмы хатын-кыз кешегә. Һәм дин сезгә нәрсә бирә? Күңелегезгә тынычлыктыр дип өметләнәм. Һәм җәмәгать эшлеклесе булу нигә кирәк сезгә? Менә әйтәм бит, һәрвакыт Ильяс, мин һәрвакыт эзләндем, үземне табырга, тегендә эзләп карыйм, монда эзләп карыйм. Һәм инде миңа күп кырлы булырга ошый, күп кырлы булу. Күп кырлы шәхес. Күп кырлы шәхес булу. Һәм инде минең яраткан шәхесем дә, яраткан җырчым, автор башкарусы Зөлфәт Хәким. Шуңа күрә шундай күп кырлы шәхес булу минем хыялымда, һәм инде шушы теләгемне тормышка ашыру, Аллага шөкер, үзем теләгәнчә әлегә бара. Телем икән утырып шигырь язарга булдыра алам, телем икән җыр язарга, телем икән. Хатта минем шушындай теләк туа башлады. Соңгы вакытта проза язып карау теләге. Нишләптер теге үземдә теге шундай теге зур теләк, ниндидер үзем турында, менә үземнең үткән башымнан үткән әйберләрне ничектер автобиографик характерда шундай проза язып, шундай автобиографик характердагы язарга. Киңәшләшәсезме язучылар белән? Шул Чаллыда безнең танылган язучылар бар. Киңәшләшәм, минем бик яраткан шәхесләрем бар, үземнең теге үземә кумир булырдай, үземнең теге тормышымда зур роль уйнаган, яраткан шәхесләрем. Бик нык соңгы вакытта яратып укыйм Фәүзия апа Байрамованың әсәрләрен. Соңгы вакытта укып ятам аның «Кырык сырт» дигән романын. Үземдә дә шушындай теге теләк уяна, үземне сынап карарга шушы язу өлкәсендә дә. Әмма ләкин мин әзер дә түгелмендер. Әмма ләкин мин аны башкарып чыгарырга тиештер дип уйлыйм. Дингә килүем, минең дингә аны кышкырып әйтеп тә йөри торган хәл түгел әлбәттә. Кышкырып әйтәсе дә килмәй. Дин дигән әйберне безнең әби бабалары минең дин тоткан. Әбием. Ул намазын укыган, уразасын калдырмаган, бик диндә булган әбием. Әнигә ул нишләптер күчмәгән. Безнең әни, менә мин аны күрмәдем, намаз укыган, аның ураза тотканын, әнигә күчмәгән. Әмма ләкин ул безнең семьяда, гаиләдә миңа күчкән менә бу әйбер. Бүтән шартын китереп бетерә алмый торганмындыр. Әмма ләкин укыйм. Минем хатта малаем беренче булып кирде. Минем армияда бүгенге көндәге армиядагы малаем дингә басты бит ул. Сездән алда дингә басты. Миннән алда басты. Әни мәчеткә йөрергә кирәк. Әни мәчеткә йөри дип миңа әйтә башлады. Мин тыңлап торам. Минем үз малаем үзе өйрәтә. Дөньяда яшәргә. Әни дингә бас, намаз мәдрәсәгә, мәчеткә бар, йөри дип менә шулай. Сезнең өчен горурлык булдымы бу хәл? Ниндидер бер чакыру булды инде мин. Анасын шулай йөри, нишләптер бер моменты булгандыр инде, мин үзем дә бастым шушында, укый башладым намаз. Ничек ял итәсез буш вакытларыгызда? Гөләр ханым, сөйләп китегез әле. Ильяс, теге әйтәләр бит, ялгызлыкның ялы юк диләр. Мин бит инде ялгыз буларак, мин ял итә белмим дә шикелле. Минем буш вакытым булса, мин барбер нәрсәдер булса эшлим, нәрсәдер булса, нәрсәдер беләндер шөгыльләнәм. Һич югында гармунымны алып, җырлар, көйләр иҗат итә башлыйм. Һич югында я шигырь язарга тотынам. Өйдә эш бетәми инде. Үземчә күп әйберләргә өлгерергә тырышам. Аллага шөкер. Yetişмәгән җирләрем күптер, әмма ләкин минем буш вакытым юк. Мин буш булырга теләмим дә. Эштең беткәне юган, чынлап та. Аллага шөкер, эш булып торсын. Ул кешене беләсеңме? Шул эш ишәтә бит инде. Шул. Менә мин күз алдына китерә алмам, тик кенә утырып торырга һәм бер нәрсә уйламыйча. Тик утырганда да мин китап укып алыйм әле дип тырышамын, чөнки һәрвакыт үсештә булырга кирәк. Исән-сау булып эшләп тору үзе зур бәхет. Исәнлек булсын, исән булып эшләп тору. Мин әлбәттә. Аллага шөкер, мин шу хәтлем теге бу нәрсә мине шулай итәрәдер, үземнең теге оптимист, шу хәтлем оптимист булуым, дөньядан артта вакыт белән бер ятлау, кешеләрдән артта калмау, кешеләрдән үзеңне камилләштерү иң мөһиме, камилләштерү. Шул турыда сөйләшеп тә киткән. Менә әйтәләр бит әле, матур киләчәк өчен һәр вакытта да матур тарих уйлап торырга кирәк. Синең фикерләреңдә матур тарих булса, киләчәгең дә матур булыр диләр. Сез бүген үзегезгә киләчәгегез өчен шундый матур тарихны
Уйладыгызмы әле, Флюра ханым? Синең язмышыңа үзең хуҗа, син менә үз язмышыңа үзең хуҗа. Син үзең ничек итеп телисең, ничек итеп күрергә телисең үзеңнең, шулай булырга тиеш инде ул. Мин һәр вакытта минең хыялларым биткәне юк. Ниндидер алдыма һәр вакыт зур максатлар куярга тырышам. Һәм инде шул максатларга ирешергә тырышам. Нинди генә шартлар булмасын, нинди генә кыенлыклар килмәсен, мин бер качан да башымны иеп утырырга тиеш түгел. Һәр вакыт үземә ниндидер ижад, сәнгать дөньясында үземә һаман да теге юл ниләрне күрәм, юллар ярам, һәм инде шушы юл белән барып киләчәктә дә Алла бирсә үз урынымны булдырырга тырышамын дип уйлыйм. Чөнки үземнең тәрбияле җырларым да минең тәрбияле һәм кирәк тарихи, фәлсәфи темаларга күбрәк булырга тиеш һәм шушындый нидә эшләргә тырышам, Алла бирсә. Димәк, инде куйган максатларыңа ирешеп алга бару ул сезнең матур хикәятегез. Рәхмәт шушы ачыктан ачык әңгәмә өчен, Флюра ханым. Рәхмәт безгә килгәнебез өчен, ерак араларны якын итеп, Ярчалды шәһәреннән. Шушындый матур очрашулар әйдәгез әле ешрак булсын. Әйдәгез. Амин, амин. Ильяс, мин дә бик шат. Мин бәлки теге бу очрашуга теге беренче теге катнашуым, шуңа күрә дә кайдадыр дулкынланып, югалып та калган вакытларым булганда. Ачыктан ачык әңгәмә, гафу итегез, төрле хәлләр була. Күңел серләрен ачарга һәр кеше дә әзер түгел бит. Бүтән серләрне дә биреп җиткергә ярамый. Ниндидер калырга тиеш үзеңдә дә синең. Әз генә бер бөртегез сездә дә калгандыр дип, һәм бездә дә калды. Шул безне берләштерсен, матур җырлар тусын, иҗатыгыз гөрләсен. Шушындый матур очрашулар әлбәттә инде алга таба да булып торсын. Рәхмәт сезгә. Амин. Алла бирсә. Киләсе очрашуларга кадәр. I just fade away. Fade away. I feel away, yeah. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull up, pull up. I love I wanna, I'm trying to feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. It. Your love is fading. I feel. Иртәнге төшке һәм кичке ашлар, һәр көнгә истә калырлык бәйрәм кәефе, шәп музыка һәм заманча зал. Адриан рестораны, һәр ризыкта ләззәт. Флюра Талипованың язмышы күпләр өчен гыйбрәтле дә, үрнәк тә. Бала чагындагы шофер булу хыялыннан алып, бүгенге көндәге үзен әдәбиятта сынап карау хыялларына кадәр сөйләде. Рәхмәт аңа ерак араны якын итеп килгәне өчен. Без инде сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.